Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Хәерле кич, дуслар. Исәннәрмесез? Аның язмышын белмәгән, иҗаты белән кызыксынмаган кеше юктыр. Татар эстрадасында ул бер. Әйе, бер. Кем ул дигән сорау тумый аның фамилиясын әйткәч, исемен әйткәч. Чөнки татар эстрадасында җырлап йөрүчеләр, хәтта исемнәрен дә белмичә, без исемнәрен дә белмичә җырлап йөрүчеләр шактый күп. Студиябезнең кунагы җырчы, музыкант Закир Шахбан. Инде Закир әфәнде белән исәнләшер вакыт. Хәерле кич, Закир. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәерле кич, Айгөл, һәм хәерле кич, егетләр һәм кызлар, техник хезмәткәрләр, бүгенге эфирне тәэмин итүче видеооператорлар, режиссерлар дип исәнләшәс килә. Шуннан да Айгөл бик шат шушы тапшыруга чакырганың өчен бик зур рәхмәт. Хөрмәт итеп, кирәк дип санап, Болгар радиосы җитәкчелегенә шушы сәхнәдәш тапшыруына мине чакырга кирәк дип санаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Закир, бик кирәк, ничек кирәк булмасын. Чөнки мин юкагына әйтмәдем. Бүгенге көндә эстрадада хәтта исемен дә белмичә, әмма җырчы булып йөргән җырчылар бихисап күп. Бәлки мин әле генә әйткән сүзләр пафослы яңгырагандыр. Мин инде күптәннән белсәм дә, менә булай күзгә күз дип әйтик, һәм тамашачылар белән колакка колак һәм рәхәтләнеп, менә булай итеп сәгатьтән артык аралашып утыру мөмкин булыр иде микән әле. Аллага шөкер. Ни хәлсең? Сырыйм әле. Кәефләр ничек? Кәефләр әйбәт. Зарланырга вакыт юк. Зарланыр идем, аның орны шул түгел. Беренчедән, хезмәттә, бары тик хезмәттә, алга таба эшләргә бүтән чара юк. Закир, зарланасы килгән чаклар буламы? Була. Андый вакытта минем Гөлсә янәшәмдә Гөлсәм бар. Ул аңа зарланып алам да, аннары ул миңа яңадан стимул бирә, көч бирә. Алга төртеп җибәрә, арттан шунда яңа идеялар туа. Күп кенә менә яңа адымнарым белән мин аңа рәхмәтле булырга тиеш. Чөнки Ходай җибәргән кеше. Әйе, көч биреп тора, рухи көч биреп тора. Замана таләбе, замана шаукымы дибез. Шулай да эстрада бүгенге көндә ни хәл дип уйлыйсың? Дөрес юнәлештәме бүгенге көндә безнең татар эстрадасы? Эстрада бүген бик кызыклы, үзенчәлекле, күп төрле, күп кырлы дип әйтергә кирәк. Шуның белән кызыклы да ул безнең өчен дә, үзебез артистлар өчен дә бик катлаулы конкуренция шартларында эшлибез. Ул әлбәттә бер яктан бәлки начардыр, икенче яктан аның теге төшенкелеккә бирелергә урыны калмый. Эшләргә. Менә без бүгенге көн эстрадасының кимчилегенә күрә бездә тәнкыйть утына тотабыз кебек. Тоела миңа кайчакта бит карасаң, алай ук начар түгел кебек. Яңа юнәлешләр, матур җырлар, матур җырчылар, көчле тавышлар әлдән-әле күренәләр, алар шактый. Күзәтәсезме? Кемнәр иҗаты күңелегезгә якын? Минем күңелемә, мин һәрбер җырчының иҗатын күзәтеп барам, бүтән җырчыларның яңа җырлар белән, яңа треклар белән кызыксынып барам. Мине иң беренче кызыксындыра гомуми саунд дип әйтик инде, шундый сүзләр кулланабыз бит инде Айгөл. Гомуми яңгыраш, аранжировканың сыйфаты һәм яздыру студия хезмәткәрләренең сыйфаты кызыксындыра. Без элек заман егетләр белән эшләгән чагында безнең әйтә торган сүз бар иде, менә теге яки бу язманы тыңлыйбыз. Ну, монда акча ишетелә дип торган идек. Шалтырый. Кыштырды. Акчаның ишетелү турында бәлки теге тыңлаучылар бәлки аңламастыр. Никадәр акча тыгылганы ишетелә яңгыраштан студия, чөнки студия ул бит шулай ук хезмәт, башка төрле хезмәтләр белән бер тигез күрсәтелә торган безгә, музыкантларга, җырчыларга күрсәтелә торган хезмәт, ул шулай ук акча белән бәяләнә. Һәм яңгыраштан шамалап була күп акча тыгылган теге яки бу җырга. Миңа бик якын иҗатташ достыбыз, коллегабыз Раяз Фасихов иҗаты. Ул бик зауыклы иҗат итә. Аның энесе Рәсим шулай ук бик талантлы егет. Әйе. Ул күрәсең аранжировкалар ясый. Аларның караш
бөтенләй икенче төрле дип әйтик. Шул ук вакытта милли колоритны да югалту юк. Милли колорит та саклана һәм заманча Европа халыкара стандартларга туры китереп зауыклы иттереп эшлиләр егетләр. Мин бик шатланам аның өчен. Тагын кемнәр? Хатын-кызлардан. Без гел менә студиябезгә ир-атларны яисә хатын-кызларны, җырчыларны чакырабыз да һәм сөйләшә башлыйбыз. Менә теге җырчының концертларын карадык. Бу җырчының концертлары әйбәт. Менә аның иҗаты белән кызыксынам. Ләкин ничендер күп очракта ир-ат җырчыларны гына атыйлар. Ир-ат җырчылар исемнәрен генә әйтәләр. Хатын-кызларга килгәндә, Закир. Хатын-кызларга килгәндә мин җырлау сәләте буенча минем күңелемә Зәйнәп бик якын. Аның менә йөрәк белән җырлый торган җырчыларны мин якын итәм. Мөмкин табигать тарафыннан билдергә шундый зур тавыш булырга мөмкин, зур тавышлы җырчы булырга мөмкин, әмма йөрәк белән җырлый торган җырчылар алар аеруча аерылып тора. Менә яшьләрдән Дилара Илалетдинова шуңа аның җырлавы бик ошый. Мин әйтмим, тавышы, анда тавышның көче дип әйтмим. Менә башкару йөрәккә үтеп керә торган итеп башкара торган җырчылар ошый миңа. Илшат Валиев бик шәп җырлый. Рәхмәт. Хәзер Башка 2000 җырчы бигә үкәләбәстер инде бу. 2000 генә түгелдер инде алар, күбрәк булгаялар. Закир, инде бүген Тери тавышка җанлы концерт дип әйтәбез. Бүген менә шушы күңелдән йөрәкнең иң түреннән чыккан җырларны тамашачыларыбызга бүләк итәрбез дип уйлыйм. Мин шул ук вакытта яңа җырларда күрсәтәс килә, чөнки кайбер кешеләр әйтә, Гөл Шахбан югалды, күренми, ишетелми дип менә хәзер минем Гөлсәдә тыңлый, аңа да ишеттерәсем килә, чыннан да аңа бик зур рәхмәт. Чөнки ул миңа югалырга бирми, ул миңа көч биреп тора. Яңа җырлар туып тора һәм бүген яңа җырларында күрсәтәс килә һәм шулай ук бүген ике корал белән килдем мин, баян белән һәм гитара белән. Азат Имаев музыкасы, Азат Фазли Әхмәтов сүзләренә иҗат ителгән җыр Суынмасын туганлыкның аралары дип атала. Гомерләрне Ходай бирә сыннар өчен, кайгыларны бирәдер ул чыдар өчен, татысыннар дип бердәмлекнең көчен, туганлыкны биргәндер ул шуның өчен. Туганлыкның хисләренә тап төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşмәсен, караңмәче араларны һич кисмәсен, күңел сутырлы ачы җилләр исмәсен. Туганлыкның хисләренә тап төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşмәсен, караңмәче араларны һич кисмәсен, күңел сутырлы ачы җилләр исмәсен. Синең белән без икебез бер туганнар, бер әтинең, бер әнинең балалары. Суынмасын туганлыкның аралары, туганлыкның хисләренә тап төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşмәсен, караңмәче араларны һич кисмәсен, күңел сутырлы ачы җилләр исмәсен. Туганлыкның хисләренә тап төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşмәсен, караңмәче араларны һич кисмәсен, күңел сутырлы ачы җилләр исмәсен. Тик бүлешкәч ул бик татлы, алыштыра алмый якты бу дөньяда, беркем дә шул туган дигән биек затны.
Tuğanlıkның hislerine tap düşmesin, yürek ağır sözler işitip üşümesin. Arameşi aralarını hiç gizmesin, Күңел суытырлы гашы җилләр исмәстен, Туганлыкның хисләренә тап төшмәстен, Йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşмәстен. Карамәче араларны һич кисмәстен, Күңел суытырлы гашы җилләр исмәстен, Карамәче араларны һич кисмәстен. Күңел суытырлы гашы җилләр исмәстен. Сәхнәдә тапшыру Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Әлеге тапшыруның радио вариантын сез дүшәмбе кичендә Булгар радиосы киңлекләрендә ишетә алсагыз, инде җомга кичендә Татарстан Яңа гасыр телеканалында күрергә мөмкин әлеге тапшыруны. Закир, гадәттә без татар җыр сәнгате турында гына сүз алып барабыздыр сыман, һәм Рәсәй чит ил эстрадасы җыр сәнгате үсешенә дә тукталып узасы килә, һәм һәр булган яңалык безгә бит инде читтән керә. Көнчыгыш мотивлары да бездә юк түгел, соңгы вакытта бик еш күзәтелә. Аларда булган хитлар бездә дә чагылыш таба дип әйтергә кирәк, һәм шулай ук сезгә менә шулай тоелмыймы? Сез бит инде күп тыңлыйсыз, күп ишетәсез, җырчыларның иҗатлары белән кызыксынасыз. Музыкант буларак кулак үткер бит инде сезнең. Кулак артык үткер, шул менә артык күп ишетү, менә шул комачаулый да, әгәр дә бәлки бу кадәр тыңламаска, бу кадәр ишетмәскә иде дә, ләкин менә минем музыкаль тәрбия бик әйбәт булды. Мин шундый мөхиттә тәрбияләндем. Мин беренчедән урыслар арасында туып үстем бит инде. Интернат мәктәптә белем алдым. Анда музыка белеме бик әйбәт иде һәм безнең класс бик музыкаль класс иде. Без чит ил музыкаларын тыңлый идек, күп итеп рок, джаз-рок, менә шундый музыкаларда тәрбияләндек. Шуңа күрә аннары инде үсмер чагымда вокаль-инструменталь ансамбльдә бик иртә уйный башладым инде 5нче класстан, 4нче класстан. Без инде танцларда уйный идек. Һәм күрмәүчеләр җәмгыятендә оешмада эшләгәндә дә төрле үзешчән түгәрәкләргә йөрергә туры килде. Анда вокаль-инструменталь ансамбльләр, хорга йөрергә туры килде. Музыкаль тәрбия әйбәт булды дип әйтер идем. Шуңа күрә күп кырлы, күп төрле, күп жанрлы музыкалар тыңларга туры килде, күп музыкантларны. Һәм вкус бик әйбәт дип әйтергә кирәк. Һәм шул ук вакытта татар музыкасында да тәрбияләнергә миңа бернинди комачаулар булмады. Киресенчә, әнием вакытында гармон алып бирде 5 яшымда, бит инде 8 яшымдан бирле кулымда баян, мәшһүр җырчыларыбызның язмаларын пластинкалардан тыңлатып тәрбияләде әнием. Шуңа күрә мин аңа рәхмәтле. Инде Татарстанга килеп кайчандыр профессиональ сәхнәдә эшләргә туры килер дип төшмәдә кермәгән идем. Хәзер мин тәкъдим итәсе җыр күренекле драматург, халык шагыйре дип әйтик инде, язучы, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт премиясе лауреаты, татар әдәбиятына, сәнгатенә зур өлеш кертеп калдырган Фәнисага Яруллин сүзләренә Рөстәм Сарваров иҗат иткән җыр "Сагышларым кайтты үземә". Рәхмәт итегез. Sağışlarım birdim jillerge, alıp gitti bir yırak illerge. Sağışlarım birdim jillerge, kanatları jilnin sığıldı. Sağışlarım jirge, taralışım jilge, sarı şeşek bulur. Jirge kıyıldı, sağışlarım jirge, taralışıp jilde, sarı şeşek buldu, jirge kıyıldı.
Сагышларым салдым, салдым суларга, адашсын дип ерак, ерак юлларда. Сагышларым салдым, салдым суларга, елга туктап калды, калды яр судан. Сагышларым барда, утырып калды ярда, ташулардан калган, калган бысыман. Сагышларым барда, утырып калды ярда, ташулардан калган, калган бысыман. Сагышларым аттым, аттым яшингә, яңгыр дидем җиргә, җиргә төшермә. Сагышларым аттым, аттым яшингә, яшин сүнде күкләр, күкләр йөзендә. Синдән башка бер кем күтәрә алмый дие, сагышларым кайтты, кайтты үземә. Синдән башка бер кем күтәрә алмый дие, сагышларым кайтты, кайтты үземә. Сагышларым кайтты, кайтты үземә. Başka bir kez күтәрә алмый дие, сагышларым кайтты, кайтты үземә. Синдән башка бер кез күтәрә алмый дие, сагышларым кайтты, кайтты үземә. Сагышларым кайтты, кайтты үземә. Сагышларым кайтты, кайтты үземә. Сезнең иҗатта зур роль уйнаган шәхес, бәлки бу сорау баналь да яңгырар, ләкин кайчандыр Илһам Шакиров Казанга үзе чакырган дип әйтәләр. Бу беләсезме ничек булды? Бу булды 91 елны без килгән идек бер фестивальгә монда. Милли мәдәни үзәк уздырган иде бугай Сибир татарлары фольклоры буенча бер фестиваль булган иде. Һәм мин анда Новосибирск өлкә милли мәдәни үзәге каршында эшләүче Тургай театры коллективы белән килгән идек. Җыр театры инде ул Фарид Шагимуллин җитәкләйде, ул элек җыр һәм татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшләп киткән кеше. Хәзер инде ул вафат. Менә шушы кеше мине алып килгән Казанга һәм анда ул мине Илһам абыйга тыңлатты. Илһам абый ул вакытта әйтте, "Энем, син җырларга тиеш, кил, без монда сиңа мөмкин кадәр булышабыз." Һәм шулай булды да ул. 1995 елны аның кулыннан, аның рәислеге жюри тарафыннан икенче премия лауреаты исемен алу, ул бик зур казаныш булды минем өчен. Бу 90-нчы еллар тирәсе иде бугай, ялгышмасам, коммерция ягыннан бик отышлы проект ясаган идегез. Ул вакытта Заман егетләре төркеме белән бугай рус җырларын татарчага тәрҗемә итеп. Бу проект чыннан да уңышлы булдымы? Коммерция ягыннан отышлы булдымы? Бу проект беренчедән иҗат ягыннан бик кызыклы булды. Без менә җегетләр белән, Айрат Әнәс белән без бу проектны уйлаганда кызык өчен эшләп карарга булдык. Ничек булыр икән, әгәр дә менә мәсәлән Пугачеваның анда бер җырын тәрҗемә итсәң, аннары Натали башкаруында Ветер Смолидул кебек җырларны тәрҗемә итеп, һәм охшашрак тавышлар табып, шуларны яздырдык, эшләдек, иренмичә эшләдек, һәм ул бик кирәкле әйбер булып чыкты халыкка. Без аны башта китердек кассетларны Мәскәү базарына. Ул вакытта тараттык киоскларга, һәм һәрбер киосктан уйный башлады. Һәрбер киоск янында 15-шәр, 20-шәр, 30-ар кеше халык төзелә башлады, чират төзелә башлады. Һәм ул коммерция ягыннан бик уңышлы булды, әйбәт булды. Һәм
нәрсә дип әйтәсе килә, анда без Мурат Насыров кебек йолдызларны җәлеп итә алдык. Аның икенче чыгарылышында ул «Синдә бар мин, миндә бар син» дигән җырын җырлады. Миңа калса бик тә уңышлы трек булып чыкты. Ул никтер аны безнең радиостанциялар бик әйләндергә теләмәделәр. Формат дигән әйбер бар бит әле. Ни формат дигән әйбер бар. Аннары бәхәсләр булды, безне тәнкыйтьләделәр. Билгеле Туфан абый Миннуллин кебек шәхесләр, зур әдипләр безне тәнкыйтьләделәр бу хезмәт өчен. Ләкин бөтен кеше бөтен әйбергә уңай карамый торгандыр ул. Һәрбер барыбер ул үз ролен уйнаган проект дип әйтер идем. Алар барыбер күпмедер дәрәҗәдә әлеге җырларны популярлаштыру, бәлки рус җырлары аша татар теленә мәхәббәт уятуда булгандыр ул чор өчен. Шулай дип кабул итсәк тә була. Бүгенге көндә менә мондый проектлар ничегрәк булыр иде икән? Юк, бүгенге көндә бу проект инде тапталган бит инде. Хәзер беркемне дә бер гаҗәпләндереп булмый. Шаккатырып булмый. Ул беләсеңме, ник шундый зур уңышка ия булды? Чөнки ул беренче булганга күрә. Аннан соң тагын нәкъ шундый охшаш проектлар чыгарып маташтылар. Хәтта безнең шушы дискның, шушы кассетаның тышын копия ясаган кебек ясап карадылар, бәлки заманнарның икенчесе дип кабул итсеннәр өчен. Ләкин ул аның кадәр уңышка ия булмады бугай. Бу инде тарих. Әйе. Бүгенге татар эстрадасын, татар җырын Европа халыкара стандартларга туры китерү, әмма шул ук вакытта милли колоритны, милли моңны саклап калу мөмкин әйберме? Мөмкин. Без заман егетләре белән эшләгәндә безнең төп концепция шул иде. Гомуми яңгырашны халыкара Европа стандартларына, Америка стандартларына дип әйтик инде. Чөнки без бит беләбез, тавыш буенча, тавыш яздыру индустриясе буенча Бөек Британия һәм Америка бит инде, шулай карыйбыз бит инде. Алар безгә үрнәк күрсәтәләр дип әйтик. Белгечләр анда яңа алымнар, анда яңа юнәлешләр шул якларда барлыкка килә. Шуңа күрә бездә татар эстрадасын шушы дәрәҗәгә күтәрү мөмкин. Безгә белгечләр җитеп бетми. Без хәзер өйдәге студияларда язылабыз бит инде. Хәзер әлбәттә компьютер технологиялары алга таба китте, цифрлаштыру технологиялары алга таба китте, ләкин ничек кенә булмасын, белгеч булу һәрбер урында үзенең профессионаллары булырга тиеш. Профессиональ дәрәҗәдә белергә тиешле, белә торган кеше булырга тиеш. Шуңа күрә тавыш яздыру әйбәт техник яктан әйбәт тәэмин ителгән студиялар җитеп бетми. Иң мөһиме җитеп бетми әйбәт колаклы, белемле, ишетә торган тавыш режиссерлары. Кызганычка каршы һәм безнең үзебезнең артистларның, җырчыларның гомуми яңгырашка, аранжировкаларга булган мөнәсәбәтебез. Без мин һәрвакыт аны гел әйтә идем, Айгөл, менә без яхшы кибетләргә барып кыйбатлы киемнәр алырга тырышабыз, яхшы машиналарда йөрергә тырышабыз. Затлы йортларда әйбәт иттереп квартираларыбызны бизибез, торган җирләребезне. Ләкин иҗатка килгәндә мин еш кына ишетәм. Менә кайда өчсезрак аранжировка ясап була. Өчсез аранжировка ясадың икән, ул әйбәт буламы дигән сорау туа. Димәк, һәр нәрсәнең үзенең бәясе, һәр әйбернең үзенең не булырга тиеш. Бәхәсе булырга тиеш. Сүз дә юк. Ләкин бит менә ел сайын яңа программа әзерлиләр, Ел сайын яңа программада 15ләп яңа җыр булырга тиеш. Менә алар билгеле инде, җырчыларның барсының да акчасы аның кадәр күптә түгелдер инде. Шуңа күрә бәлки арзанлыны эзлиләр. Ләкин концерт программасы, ел сайын шул концерт программасы шапылдатам дип, мин аны гел шулай дип әйтәм. Елда яңа концерт программасы шапылдатам дип, зәвыксыз, сыйфатсыз ниндидер җырлар белән халыкның бераз гына зәвыгын бозып йөрү дип кабул итәм мин мондай әйберләрне. Беләсеңме, мин мәсәлән, менә күпме 27 ел инде сәхнәдә Новосибирск шәһәрендә башлаган идем. Мин ел сайын концертлар куюымны дәвам итсәм дә, мин ел сайын 15 җыр яздырганым юк. Мин әгәр дә мин елына 3-4 җыр әйбәт иттереп, 3-4 җыр эшләсәм, мин үземнән канәгать булам. Менә соңгы вакытта 2 яңа җырым барлыкка килде. Һәм алга таба сез аларны ишетәчәксез. Һәм мин шуның белән бик тә бәхетле, менә шуларны әле бирә белергә кирәк. Аларны артлы яздырып, компьютерымда саклап, бернинди файда юк. Тагын 1-2 җырың белән куандырасыңмы безнең тыңлаучыларыбызны, тамашачыларыбызны? Шулай иттереп, Айгөл Валиуллина сүзләре Риваль Хисматуллин көенә алыштырмам.
Алыштырмам сиңа булган хисләремне, якты көнгә сихри серле кичләремне. Айы тулган кирпегеңә йолдыз кунган, бу мизгелне бер нигә дә алыштырмам. Алыштырмам, ялгыштырмам юлларымны сиңа гына, багышларымын җырларымны алыштырмам. Ышанычың аклармында рәхмәтлемен, җирдә сине тапканыма алыштырмам. Ялгыштырмам юлларымны сиңа гына, багышларымын җырларымны алыштырмам. Ышанычың аклармында рәхмәтлемен, җирдә сине тапканыма. Алыштырмам көмешемне алтыннарга, туңдырмамын парлы бызлы салкыннарда. Üşи калсаң кучагымда эретирмен, кайнар назлы сулышымда терелтирмен. Алыштырмам, ялгыштырмам юлларымны сиңа гына, багышларымын җырларымны алыштырмам. Ышанычың аклармында рәхмәтлемен, җирдә сине тапканыма алыштырмам. Ялгыштырмам юлларымны сиңа гына, багышларымын җырларымны алыштырмам. Ышанычың аклармында рәхмәтлемен, җирдә сине тапканыма. Алыштырмам кантым булып яңгырасы, тик син генә көйдерәсең, яндырасың. Син дөньяга минем өчен генә туган. Алыштырмам бер кайчанда, алыштырмам, алыштырмам. Ялгыштырмам юлларымны сиңа гына, багышларымын җырларымны алыштырмам. Ышанычың аклармында рәхмәтлемен, җирдә сине тапканыма алыштырмам. Багышларымын җырларымны алыштырмам. Ышанычың аклармында рәхмәтлемен, җирдә сине тапканыма алыштырмам. Ышанычың аклармында рәхмәтлемен, җирдә сине тапканыма. Сөйіп һәм сөйіліп яшәгез, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Бик зур рәхмәт. Безгә шундый күп сораулар бирә башладылар. Соңгы вакытта кайчан уртак иҗат җимешләрегез була дип, чыннан да шундый җырлар булмый торды күпмедер вакыт. Ләкин Айгөл Бариева белән без башкарган идек күңелдә әллә ни дигән дуэт. Менә хәзер яңа җыр тәкъдим итәсем килә. Риваль Хисмәтуллин көе, Гөлүсә Шахбан сүзләре. Син минем иң соңгы сөюм. Ни генә булса да арада, син минем иң соңгы сөюем, син минем иң соңгы мәхәббәт, иң соңгы януым, көюем, син минем иң соңгы сөюем. Җырлардан, моңнардан яралган, тик сине яратыр идем мин. Тусам да бу җиргә ятам, син минем иң соңгы сөюем.
җиргә яңадан. Син минем иң соңгы сөюем, күкләрдә аемда йолдызым. Син кирәк җаныма, таңыма, калганда дөньяда ялгызым. Син минем иң соңгы сөюем, җырлардан, моңнардан яралган. Тик сине яратыр идем мин, тусам да бу җиргә яңадан. Син минем иң соңгы сөюем, җырлардан, моңнардан яралган. Тик сине яратыр идем мин, тусам да бу җиргә яңадан. Син мине мутларга салучым, шулуттан тартып та алучым. Син минем бары син сагыштан, ялгыштан йылып та калучым. Син минем иң соңгы сөюем, җырлардан, моңнардан яралган. Тик сине яратыр идем мин, тусам да бу җиргә яңадан. Син минем иң соңгы сөюем, җырлардан, моңнардан яралган. Тик сине яратыр идем мин, тусам да бу җиргә яңадан. Тик сине яратыр идем мин, тусам да бу җиргә яңадан. Тусам да бу җиргә яңадан. Студиябезнең кунагы Татарстанның атказанган артисты, җырчы, музыкант Закир Шахбан. Мин шул кадәр менә аңыма килә алмыйча утырам әлеге җырдан, чөнки чыннан да бу җыр менә йөрәкне генә түгел, күңелне әллә кайларга алып китә торган һәм шул кадәр күңелгә үтеп керә торган, гади генә мәхәббәтне аңлата торган теге чәчәкле генә җыр түгел дип әйтер идем. Шул кадәр менә күңелнең һәрбер күзәнәгенә кадәр үтеп керә торган. Аның сүзләре ихластан иҗат ителгән. Гөлүсә аны миңа язган, миңа багышлап язгандыр дип ышанасым килә. Форсаттан файдаланып мин аңа сәлам әйтәм һәм әби белән бабайга Аксубай районы Яңа Ибрай авылына зур сәламнарымны җиткерәм. Инде хәзер Гөлүсә турында сүз башланган икән. Гөлүсә күп җырларның авторы. Бүгенге көндә татар эстрадасында күп кенә популяр җырларның авторы. Һәм сезнең менә бу иҗади тандемда менә яңа ниндидер бер яңа сулыш өрелде кебек тоела миңа, чөнки Гөлүсә соңгы вакытта тагын да актив иҗат итә башлады. Әйе, аның сүзләренә инде 10ннан артык, 15кә якын җыр бар. Һәм тагын да бик күп җырлар иҗат ителәчәк. Илсия Бадретдинова тарафыннан, Филүс Каһиров тарафыннан, Данир Сабиров, Абри Хабриев, Ләйсән Гимаевлар кебек коллегаларыбыз тарафыннан Гөлүсә сүзләренә җырлар ишетерсез. Гөлүсәнең серен ачсам, ул үпкәләмәстер дип беләм. Без аның концертын үткәрергә ниятлибез, аның туган көне уңаеннан. Алла билсә, аның җырларыннан торган шундый иҗат концерты булыр. Игъланнарны күзәтеп барыгыз, радио тыңлаучылар, дип әйтәс килә. Ой, рәхмәт. Әле генә менә күп кенә җырчыларны, татар эстрадасында популяр булган җырчыларны санап китте. Бүгенге көндә Закир, әйе. Җыр индустриясендә гомумән артистлар саны бик күп бит ул. Шушы катлаулы шартларда лаек урын табу, үз тамашачысын булдыру өчен артист бик күп көч куярга мәҗбүр.
куш коярга тиеш тә. Һәм кем ничек яулый бит инде халыкның мәхәббәтен. Шулай да массага артист иң беренче чиратта ни җиткерергә тиеш? Хәзерге вакытта артык сәләтле булсаң да, артык сәләтле булсаң да халыкка чыгу бик авыр. Чөнки без күтәрелгәндә бик җиңел иде. Без радиога яздырган яңа әйберебезне тотып килә идек. Шатлана 2 куллап, 3 куллап алалар иде. Беркем бер тиен акча сорамый иде. Хәзер эфирның ротацияларның һәрбер секунды санаулы. Шуңа күрә хәзер сәләтле булуың хәзер кисәтулы акча кирәк. Бары тик шул гына. Күтәрелер өчен. Талантсыз булса, акча белән барыбер күтәреләме? Менә беләсезме нәрсә дип әйтәсем килә. Урыста шундый мәкаль бар. Помогите талантам, бездари пробьются сами дип әйтәме? Татарчага тәрҗемә иткәндә сәләтлеләргә ярдәм итегез. Сәләтсезләр үзләре бәреп чыгалар. Менә соңгы вакытта шул соңгысы күбрәк актуаль бугай инде. Юк, акчаң булса, сәләтнең әллә ни кирәге түгел. Хәзер компьютерда җырлый белмәгән кешене ясап була, җырчы иттереп. Бөтен, мәсәлән, рус эстрадасында шундый үрнәкләр дә бар бит инде, беләсең син. Мәсәлән, анда җырчы кыяфәтен бер кеше күрсәтсә инде, җырлый язмада бөтенләй икенче кеше. Менә шундый чираклар булгалады Россия эстрадасында. Халыкның кабул итү ихтыяҗы таләпләре ничек бәялисең бүгенге көндә? Түбән тыелмыймы? Мин белмим, бәлки кемнедер рәнҗетүем бар, кемнедер үпкәләтүем бар, ләкин шуны гына теге өстән генә әйтим әле үземнең фикеремне. Популярлык критерийлары бернинди кысаларга сыймый. Минемчә, халыкның зауыгы шактый өстенрәк булуын таләп итә. Һәм монда безнең гаип бар, җырчыларның без, мәсәлән, biz халыкны үзебезнең артыбыздан ияртеп барырга тиеш. Минем бер абыем бар иде, әнинең 2 туган абыйсы, бик зур галим. Ул минем музыка өлкәсендә үскәнемне күзәтеп барды, үсмер чагымнан ук. Ул миңа һәр вакыт әйтә торган, минем мәҗлесләргә, туйларга йөртәләр иде, теге кайнар ичемлекле мәҗлесләр күп иде бит элек. Хәзер генә без бит акыллы хәзер. Тәртипләндек. Хәзер теге матур иттереп утырып, әзрәк 150 грамм тутырга да кеше калмады. Нәрсә әйтмәкче булам? Менә андый вакытта мине бик күп йөртәләр иде туйларга, мәҗлесләргә, ул шулай бергә карый иде дә Баяз таби миңа әйтә торган иде. Энем, син халык артыннан ияреп барырга тиеш түгел. Син халыкның үзе артыңнан үзең ияртеп барырга тиеш дип әйтә торган иде. Менә чын оста шундый сыйфатка ия булырга тиеш. Ул үзенең тамашачысын, күп санлы тамашачы булса буламы, аз санлы буламы, үзенең җанатарларын артыннан ияртеп барырга тиеш. Сүздә юк. Менә шулай да соңгы вакытта әйтәләр, халыкка моңлы җыр кирәкми, баянга кушылып җырлый торган озын көйләргә исе китми халыкның бүгенге тамашачыга шоу кирәк диләр. Һәм бүгенге тамашачыга шоу кирәк булгач, аның артистлары да нәкъ менә шул шоуны тәкъдим итә дә инде. Сакаллы мәзәкләр тәкъдим итә, ниндидер арзанлы әйме. Шул ук вакытта Белмим, менә мин килешеп бетә алмыйм менә бу вазгыять белән. Бу беләсеңме, бу бәхәс озакка китәргә мөмкин. Беркемне дә тәнкыйтьлисем килми. Юк, менә бит бүлдерәм гафу сүзеңне. Менә бит Закир Шахбан, ул шоуда ясамый, ул чыгып басып ниндидер сикер биюләр дә бийми, ләкин бит халык ярата, халык бит йөри. Минем менә нәрсә дип әйтәсем килә, мин әле менә кичә гастрольләрдән кайтып Күпмара районында. Бездә хәзер Алия Исрафилова эшли, җырчы, бик хөрмәт итәм мин аны. Шулай ук моңлы җырчы. Бик моңлы җырчы. Бик. Менә без кайтып барабыз. Нәрсә эшлибездер шуның кадәрен әйтәм, 3 кеше генә сәхнәдә, югыйсә менә йөреп кайттык, халыкка бик ошый, белмим ни кыланан, бер артык әйбер дә кыланмыйм, сикермим дә син әйтмешли. Ләкин халыкка ошый, ә миңа аннан да кыйммәт нәрсә юк. Менә димәк, сезнең ишеләр, сезнең шикеллеләр ияртеп барырга тиеш тә бит инде. Менә кызганычка каршы мин бүген баянга гына кушылып җырлый алмадым, техник мөмкинлекләр аркасында. Ләкин концертларда күрәләр, билгеле. Мин рәхәтләнеп монда баянга җырлармын, бәлки 1-2 елдан чакырсагыз тагын. Алла бирсә, һичшиксез. Мин һәр вакыт үземнең иҗатымда төрле категория тамашачының зауыгын канәгатьләндерергә тырыштым. Шуңа күрә күрәсең бит инде, ник сорамыйсың, ник кайчан кулыңа гитара алдың дип. Гитара тотып килдем бит бүген дә. Шуңа күрә ул үзенә күрә бер алым. Ләкин бу гитара бутафория рәвешендә түгел минем кулымда. Мин гитарада чынлап уйныйм. Уйный беләм. Уйный башладым 14 яшымда. Без үсмер вакытта ишек алларында җегетләр, кызлар кич утыралар иде гитара белән. Уйнап, җырлап. Шуңа күрә
гитарада уйный белә торган җегет һәрвакыт кызларның игътибары үзәгендә булды. Бу минем яңа бер алым Айгөл. Ни өчен иртәрәк чыкмадың дисәң, белмим. Бәлки шулай кирәк булгандыр. Менә вакыты килеп җиткәндер. Иртәрәк чыккан булсам, хәзер тагын нәрсә белән алдырган булыр идем мин тамашачыны. Миңа калса, Закир Шахбанның әле идеялары Гөлүсә белән бергә, икесе уйлап тапкан идеялар алар шактыдыр. Гөлүсә кушты монсында. Шулаймы? Гитараны аласың. Гитара мен сиңа яхшы киемнәр сайлап бирәм ди, тектерәм ди фәлән тегеле булай. Гитара белән чыгасың дип өндәүче мине ул. Чөнки ул мине ишетте дә гитарада уйнаганымны. Карасың бит гитарада уйнаганымны бит халык белми ди. Битем чынлап та белми икән бит. Әйдә ди чыгасың ди гитара белән ди. Бүгенге көндә еш кына ишетергә туры килә ниндидер килешмәүчәнлекләр белән. Мәсәлән, әйтик, авторлар мәсьәләсендә Гөлүсә турында сүз чыккач, инде әйтеп узарга кирәк. Кемнәрдер авторларны әйтмиләр, кемнәрдер авторларны белмибез. Хәтта шаккатабыз авторлар белән. Менә шундый авторлар барлыгына да без шаккатабыз. Без белмәгәнбез, кара бу җырның авторы бу икән. Нигә соң аны әйтмәделәр? Без белгән булсак, башкачарак тыңлаган булыр идек диючеләр бар. Бераз гына күңелне тырныймы менә бу әйбер? Бераз гынамы соң? Мин һәрвакыт бүтән концертларымда күтәрәм бу мәсьәләне. Менә мәсәлән, мин Гөлүсәне чакырып чыгарам икән сәхнәгә шигырьләр белән. Халәл җифетем, шагыйрә, талантлы каләм иясе, күп кенә популяр җырлар авторы дип чыгарам икән мин аны. Һәм Гөлүсә шундан соң бер-ике шигырь сөйли дә, менә Закир мине күп кенә популяр җырлар авторы дип чыгара. Сез минем бер генә булса да җырымны беләсезме, минем сүзләремә дип халыкка сорау белән мөрәҗәгать итә. Залда тынлык. Мәйтәм, кызганыч, залда тынлык, Гөлүсәгә мактанырга мөмкинлек бар. Мәйтәм, мактана әле, рәхәтләнеп, җырларыңны барла әле. Җырлары популяр, бүгенге көндә менә. Берничә җырыңны булса да барла әле дигәч, халык җырның исемен, җырчының исемен әйткән саен дәррәү килеп кул чаба. Һәм кара әле, монсы да синекеме? Монсы да сезнең сүзләргәме? Монсы да сезнең сүзләргәме? Шуннан соң гына аңлый. Тамашачы да миңа калса кызыксынырга тиеш. Менә мин бәлки җырчы булганга күрәдер, Айгөл. Менә һәрбер җырның нинди җырны ишетәм, һәрбер җырның авторын белергә омтылдым һәм тырыштым. Бу җырны кем язган икән? Бу җырның көен кем язган икән? Бу җырның сүзләрен кем язган икән? Беренчедән, иң мөһим эш, иң мөһим этап ул бит авторлардан уза иң беренче җырчыга барып җиткәнче. Беренчедән мин җырчыларыма, дусларыма, коллегаларыма мөрәҗәгать итәсем килә, җәмәгать тамашачыга җырны бирер алдыннан җырның авторларын игълан итикче. Ул авыр түгел бит инде. 5 секунд вакыт кирәк аның өчен. Композитор Фәлән-Фәләнов көенә Фәлән-Фәләнов сүзләренә язылган дип әйтергә. Ул беренчедән без шушы авторларга ихтирам белдерәчәкбез. Икенчедән тамашачыны да тәрбиялибез. Тамашачының, менә мин әйтәм, һәрбер җырның авторларын әйтеп барам. Шуның 10% булса да истә калдырсагыз димен тамашачыма. Мин бүген бәхетле күңел белән кайтып китәм димен. Халык елмаеп кабул итә һәм мин бит сәхнәгә чыктым икән, сөйлим икән, минем сүзем үтә. Ул нашташлай, сәхнә бит ул пьедестал. Һәм шуны да сорыйсым килә, бәлки күпмедер дәрәҗәдә авторлар үзләре дә җаваплылыкны туеп бетерми торганнардыр. Бәлки үзләре дә гаепледер дип, гаеплисем дә килми инде. Гаепле түгел, алар берникадәр игътибарсызлык. Менә шушы иҗат җимешләренә карата. Әгәр дә ул аны җырчыга биргән икән, җырчы сәхнәдән әйтә икән, менә минем бик тә бу урында мисалга китерәсем килә, Айдар Тимербаев. Мәсәлән, ул һәрбер җырчының үзе язган, үзе бергә иҗат иткән хезмәттәшләр, җырчылар белән дип әйтик, тыгыз элемтәдә, элемтәдә һәм концертларына бара. Ул сәхнәгә менә чәчәкләр бирә. Һәм ул үз-үзен популярлаштыра. Менә бу очракта бәлки авторлар үзләре дә кул кушырып утыралардыр күпмедер дәрәҗәдә. Шулай, минем Гөлүсә шулай ук менә аның җырлары яңгырый торган һәрбер концертка барырга тырыша, һәрбер җырчыга чәчәк биреп, Айдар белән алар шулай ук 3 җыр иҗат иттеләр һәм тагын да җырлары булыр әле. Гомумән мин бөтенсенә уңышлар телисем килә. Авторларга игътибарлырак булсагыз иде, үзегезнең, ул бит сезнең малыгыз, миллигегез дип әйтәсез килә, интеллектуаль миллик. Сез аны якларга тиеш, сакларга тиеш. Шуңа күрә безнең автор хукукларын яклаучы оешмалар да аларның эшчәнлеге дә шактый әйбәтрәк булуын таләп итә. Авторлык хукукы буенча закон бездә әле бөтенләй эшләми дисәм. Бөтен кешене эшләми. Бөтенләй эшләми дисәм, бәлки ялгыш булыр, мине тәнкыйтьләрләр, ләкин аның эшләве шул кадәр генә миңа калса. Чираттагы җырның авторларын әйтеп башкарабызмы? Башкарабыз. Авторлар шундый күп, алар гонорарлар алырга тиеш. Һәрбер ротация, һәрбер концертта яңгыраган җыр, һәрбер сатылган дисктан авторларның алырлык өлешләре бар.
Бүгінгі очрашуыбызны дәвам итүче җыр турында нәрсә дип әйтәсем килә. Мин гомумән үземнең иҗатымда ретро-җырларга бик зур урын бирәм, Айгөл. Ретро-җырлар, алар заман белән сыналган, вакыт белән сыналган җырлар. Мин аларны баянга гына кушылып җырларга яратам һәм заманча эшкәртеп, менә хәзер яңгыраячак җырның кавер версиясе минем башкаруымда әле беренче тапкыр яңгырый. Аның язмасы да юк әле, тавышы да яздырылмаган. Тере килеш башкарам мин аны. Бу җыр моннан бер 30 еллар элек язылган булса кирәк. Бу җыр яңгырады күренекле җырчы Нурәхмәт Мөхәммәтҗан репертуарында иң беренче. Азнакай якларында туып үскән автор башкаручы Рөстәм Ракаев иҗат иткән җыр ялгыз туган җиремә дип атала. Рәхим итегез. Ялгыз киймә су кырында, ерак юлга мине көтә. Ерак илгә, туган җиргә, диңгез аша мине илетә. Ерак икән минем юлым, ишкә кише армас кулым. Sağış dolu күңелләрем, күз алдымда тиксин туган җирем. Ерак илгә минем юлым, ишкә кише армас кулым. Сагыш дулы күңелләрем, күз алдымда тиксин туган җирем. Минем җилкән ак бәхеттә, өмет сагыну юлдашларым. Кайтып җитсәм туган җиргә, үтәр иде сагынуларым. Ялгыз кимә чиксез диңгез, бик еракта туган нигез. Аккош булып кайтыр идем, язлар җиткәч сиңа туган җирем. Ялгыз кимә чиксез диңгез, бик еракта туган нигез. Аккош булып кайтыр идем, язлар җиткәч сиңа туган җирем. Болгар радиосы җитәкчелегенә мине бүген сәхнәдә тапшыруына чакырган өчен Айгөл Хәйруллинга, иҗатташ дустыбызга чын күңелдән бик зур рәхмәт. Сезгә, хөрмәтле радио тыңлаучыларым, бик зур рәхмәт. Ялгыз кимә чиксез диңгез, бик еракта туган нигез. Аккош булып кайтыр идем, язлар җиткәч сиңа туган җирем. Ялгыз кимә чиксез диңгез, бик еракта туган нигез. Аккош булып кайтыр идем, язлар җиткәч сиңа туган җирем. Аккош булып кайтыр идем, язлар җиткәч сиңа туган җирем. Тавыш режиссеры пульт артында бүген хезмәт күрсәтте иҗатташ дустым Рафаил Рахматуллин.
Җырчы, музыкант, Татарстанның атказанган артисты Закир Шахбан. Сәхнәдә тапшыру Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Рәхмәт бик зур. Иҗатың өчен зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Хөрмәтле дуслар, җырдан аерылмасын татар кешесенең күңеле, шуңа күрә җыр булсын, юлдашыгыз, сау булыгыз. Сәхнәдәш, Айгөл белән